Құдай өзі сакласын, инде әле мин кичәдән бирле гел уемда шушы әйбер, борчылып йөрим, кайгырып йөрим. Күңелдән китми. Нәфисә Җиһангированың бу бакчага 5 яшьлек улы йөри. Кичә Ульяновск өлкәсендә килеп чыккан вакыйга күңеленә тигән. Сак чаралары никадәр көчле булса да, мондый хәлдән соң шикләнеп куясың ди. Безнең үзебезнең бакчада булай куркынычсызлык чаралары тәэмин ителгән. Без шушындый ачкычлар белән, карталар белән 2 җирдә шулай ачып керәбез инде үзебез. Аннан соң охрана да куелды быел. Нарасыйын бакчага йөртүче башка ата-аналар да шундый фикердә. Анда ул кешедән тора инде. Ул кешенең воспитаниесеннән инде кеше без аны нәрсә куйсак та, аны урап кереп була дип уйлыйм. Әгәр дә охрана должный образда булса, инде җитә, охрана булса. Электрон магнитлар монда бар. Шулай вактер утыра. Башкаладагы бакча территориясенә һәм бина эченә инде күптән электрон карта белән генә кереп була. Димәк, чит кешеләр өчен юл ябык. Картасын онытып калдыручыларны бүген җентекләп тикшерделәр. Алар вакытта звонокка басалар капкада. Аннан соң без трубканы алабыз. Кем баранда сорыйбыз. Ул исем фамилиясын, баланың төркемен әйтә. Аннан соң без кнопкага басабыз һәм ул кешене кертәбез. Аннан инде чынлап та шул кешеме дип экраннан карап торабыз. Балалар бакчасы территориясе буйлап урамда һәм бина эчендә барлыгы 12 видео күзәтү камерасы урнаштырылган. Алар аша вазгыятны каравылчы һәм сакчылар тәүлек дәвамында күзәтеп тора. Әлеге язмалар компьютерда 1 ай саклана. Балалар урамга чыккач та һавага без уларны карайбыз. Потому что компьютердан күзебезне алмайбыз. Сакчыдан тыш ул бу була калса, бакчадагы тагын бер кирәкле җайланма хәвеф-хәтерне кисәтү тимәсе дә бар. Баскан вакытта хезмәткәрләр безгә 2 минут эчендә килеп җитәләр. Чөнки сигнал Росгвардия хезмәтенә килә. Аннан соң инде безнең йөри торган стационарный кнопкалар бар, бит инде кабинетка килеп җитәргә кешенең вакыты юк, шундый ук брелок безнең шоп хезмәткәрендә. Ул миндә була, мин булмаган вакытта дежурный администраторда тора. Бу бакчага 160 бала йөри. Аларга 30 кеше хезмәт күрсәтә. Ачылганнан бирле куркынычсызлык чараларын көчәйтү турында күрсәтмәләр даими алына. Соңгы тапкыр 175-нче гимназиядә булган фаҗигадән соң сак көчәйтелгән. Балалар бит инде ничек исән сау килеш, без аларны әтинәләрдән алып калдык. Шулай тапшыру безнең төп максатыбыз. Менә яңа елдан барлык балалар бакчаларына чоп хезмәткәрләре, сакчыларын алу өчен менә финанс бүлеп бирелде. Бу безнең өчен бик зур ярдәм булды инде. Яңа елдан безгә яңа брелоклар бирделәр. Алар зуррак территориядан сигналны бирә торган. Аннан соң камераларны сонын арттырдылар. Бүтән керә торган, чыга торган ишекләр, подвалга керә торган ишекләр бүтәнесе күренә торган иттереп. Камера һәм төймәләрнең булуы бер хәл, алар булып та эшләмәү очраклары бар. Хәзер аларның һәммәсен тикшерәләр. Кирәк икән, яңа җиһаз алу мөмкинлеге карала. У нас сейчас задача стоит на дооснащение всех садиков, школ, гимназий на блоки питания новые. Хәзер безгә балалар бакчаларында һәм мәктәпләрдә иминлек җайланмаларын яңарту бурычы куелды. Элек әйтик, ут беткәч ишек ачылырга мөмкин иде. Хәзер исә яңа аккумулятор белән ут бетсә дә лампочка яна, димәк ишекләр ябык тора. 2021 ел мәгълүматы буенча республикада 1400 мәктәп, 2000-гә якын бакча бар. Казанның 530 шундый оешмасы тәүлек әйләнәсе саклана. 80-гә якын оешмада тимер детекторлары урнаштырылган. В связи с вчерашней трагедией во всех... Кичәге хәлдән соң Казанның барлык мәгариф оешмаларында хезмәткәрләр өчен планнан тыш инструктаж уздырыла. Шулай ук быел 367 учреждениедә коймалар төзекләндереләчәк. Бакча белән мәктәпкә керү урыннарында пост куелачак. 215 объектта видеокүзәтү камералары урнаштырылачак. Кичәге хәлдән соң тикшерү катгыйланган. Ни дәрәҗәдә икәнен һәр район үзе хәл итә. Кичәге аерышлы хәлдән соң шуннан министерстводан да рекомендациялар алдык һәм безнең районыбызда тиз арада совещание җыйдык. Кичә бөтен директорларны һәм дошкольный учреждениянең җитәкчеләрен, охрана инде бөтенсендәге бар. Шуңа булуга карамастан без тагын инде охрана тагын да көчәйтүне требовать иттек. Тираш районы мәгариф учрежденияләре җитәкчеләре белән укучыларның һәм хезмәткәрләрнең террорчылыкка каршы куркынычсызлыгы мәсьәлә буенча киңәшмә үткәрелде. Белем бирү учрежденияләрендә үткәрү режимы көчәйтелгән. Хәзер иң мөһиме барлык куелган таләпләрне җиренә җиткереп үтәү һәм иминлекне тулысынча тәэмин итү. Рания Абдрахманова, Данил Филатов, Яңа Гасыр каналы.